Татарстан журналистлар берлегендә татар телле мәгълүмати киңлектә радио тапшырулар тенденциясе һәм үсеш перспективалары темасына түгәрәк өстәл узды. Радио журналистлар фикерләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Түгәрәк өстәл ялкынлы фикерләрдән гөрләп торды. Татар телле мәгълүмати киңлектә радио тапшырулар тенденциясе һәм үсеш перспективалары дип бүтәдә фәнни аталса да, чыгыш ясаучылар теориягә кагылмады. Безнең күптән теләгиде, үзебезнең элекке шәкертләребезне радиода эшләүче һәм инде гомумән радио белән шөгыльләнүче журналистларны, алып баручыларны, редакторларны җыеп фикер алышу. Түгәрәк өстәл барышында радио сөйләме кимчелекләренең килеп чыгу сәбәпләре бигрәк тә аны бетерү өчен башкарырга тиешле гамәлләр ачыкланды. Бу җәһәттән Татарстан радиосының тәҗрибәсе зур. Ул тәҗрибә белән Тәүфыйк Сагитов, Нәсим Акмал уртаклашты. Кешене җәмәгать бер генә бер кызыксындыра. Ул фикер. Теге менә мин һәр узак еллар радиода эшләгән кеше буларак моны тәгаен әйтәм сезгә, һич тә икеләнмичә. Фәкать кызыклы фикер генә кешене кызыксындыра. Татар телле радиоларга күзәтүләре белән яшь галим, радио алып баручы Раил Садри да чыгыш ясады. Безнең менә шушылай зурлап җыелганыбыз юк иде. Без төрле радиоларда эшләсәк тә бер-беребезне кызганыч белмибез. Алга таба да менә татар телле радиостанцияләренең белгеле бер ассоциациясеме, журналистлар берлеге каршында яки ниндидер бер берлек буларакмы татар радиостанцияләрендә эшләүчеләрнең шундый кирәк икән безгә бер орган. Шундый нәтиҗәгә килдем. Аннан соң нәтиҗәле эшләребез күп икән, күрсәтер эшләребез дә, сөйләр эшләребез дә күп икән. Түгәрәк өстәл кысаларында радиожурналистлар эшчәнлегендә заманча технологияләр һәм форматлар куллану, аудитория белән эшләүне алга таба камилләштерүгә кагылышлы тәҗрибәләре белән дә уртаклашучылар булды. Син радиостанцияда эшлисең икән, әлеге мәгълүматны, әлеге контентны тулыландырырга тиеш, нәкъ шушы заман таләп иткән форматлар белән. Видео формат, мультимедиа форматы, подкастлар, интернет, төрле кушымталар ярдәмендә. Бары тик монда хезмәтне күләме арта, тапшыру каналлары арта, төп үзәк булып кала барыбер радио. Бүгенге көндә без менә шушы пандемия чорында онлайн концертлар эшли башладык. Безнең бик популярлашып китте әлеге концертларыбыз. Шулай ук безнең 1 марттан тест режимында эшли башлады күңел телевидениесе. Бу инде радионың үзенең телевидениесе да булсын дигән тәкъдим кертте безгә җитәкчеләребез һәм бүгенге көндә ул тест режимында эшли. 90нчы еллардан соң дәүләтнеке булмаган радио буларак иң беренче Курай радиосы ачылды. Аннан яхшы кәеф бездән башлана дип татар радиосы барлыкка килде. Әлбәттә, коммерцияны да онытырга кирәкми. Чөнки без шушы коммерцияга юнәлеп, әлбәттә телне онытмыйбыз. Сүздә юк. Телне инде без иң беренче чиратта үлге итеп куябыз. Ләкин бит барыбер һәрберебезнең дә төп максаты ул акча эшләү. Монда яшерен батырын түгел. Ул нинди генә син милләтпәрвәр булсаң да, әгәр дә синең ул эшеңдә акча түләнмәй икән, син ул эшеңне яратмаячаксың да, һәм анда бармыйсың да. Энтузиазм белән эшләп була күпмедер вакыт, ләкин ул сүнә һәр вакытта. Анда кызыксындыру чарасы булырга тиеш. Очрашу ахырында Зөлфәт Зиннуров иртәгә кайсы радиога эшкә барасын белеп булмый, шуңа бер радионы да тәнкыйтьләмәгез, ягъни кыйга төкермә, суны эчәрсең дигәндәй фикер әйтеп куйды. Бу сүзләрдә хаклык бар. Радиожурналистлар бер радиодан икенчесенә күчә. Бүген Тәртип радиосының баш мөхәррире булып эшләүче Ризалә Исмәгыйлова заманында Татар радиосында эшләде. Бик күп файдалы мәгълүмат алдым мин үзем өчен, чөнки монда минем остазым, укытучым Васил абый беренче дәреме аларның авызыннан чыккан һәрбер сүзне дөрес итеп кабул итәргә һәм үтәргә кирәк икәнен аңлап укыган кешеләр. Инде без шуңа күрә бик зур рәхмәт, тәнкыйть якларында кабул итәбез, конфет якларында кабул итәбез. Бергә үзебезнең бер халыкка хезмәт иткәнне аңлап, матур итеп эшләргә ясын. Дөресен генә әйткәндә, Казанда бер генә югары уку йортында да радиожурналистлар әзерләнми. Беренчедән без университетта универсаль журналистлар әзерләргә тырышабыз инде. Теләсә кайсы мәгълүмат чарасында эшли ала торган. Шуңа күрә бүген республикада дистәләрчә татар телле радио үзәкләре бар. Радио редакцияләре һәм аларның күбесендә инде күпчелекне дип әйтим, һәм төп көчне безнең университетны тәмамлаган, безнең журналистика бүлеген тәмамлаган кешеләр тәшкил итә. Һәр радионың үз кыйбласы бар, әмма шишәсе мәсьәләләр уртак. Барлык радио җитәкчеләренең чыгышларын тыңлап утырам.
Тегесе дә дөрес сөйли, монысы да дөрес сөйли. Каршыда утыручым да дөрес сөйли. Карам әйтәм, булар барсы да дөрес сөйлиләр бит. Ә менә шушында алтын урталыкны табырга тырышып карыйм. Менә шушыларның барсын да тыңлаганнан соң, һәм без барыбыз да бер эшне эшлибез. Дөрес юнәлештә икәнбез. Радиоларның исемнәре төрле булса да, аларның эшләү ысуллары бер төсле икән дигән фикергә килдем. Түгәрәк өстәл барышында радиожурналистлар бу төр гамәле сөйләшүләрне сүз белән генә түгел, гамәл белән беркетергә дигән карарга килде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.